Hayırlı erте, Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Габадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Кышның беренче көне нәкъ менә бүгеннән генә чын-чынлап кыш башлана дигән гыйбарә яши халыкта. Халык сынамышлары тагын ниләр юрый? Артистларны шулай үстерәләр Актаныштагы сәнгать мәктәбеннән безнең репортаж. Кыйыктагы сөенеш бистәдә яшәүчеләргә яңа ел бүләге ясадылар. Чыгарылышыбызны һава торышына бәйле яңалыклардан башлыйбыз. Узган атнада булган бураннарга, аяллардагы җылымса, җепшек карлы көннәргә алмашка салкынрак һава килә. Ни дәрәҗәдә суытачаксың? Бу турыда безгә хезмәттәшем Гөлназ сөйләр. Исәнме, Гөлназ? Исәнме, Ания. Календарьга күз салгансыздыр. Яңа 2023 елга аяк басарга 13 көн вакыт калып бара. Узып баручы елның декабрь ае суыклары нормадан күбрәк кар явуы белән дә истә калыр. Аның каравы чын карлы кыш нәкъ вакытында декабрь аенда килде. Узган атна башыннан кар көри торган һәр көрәк хәрәкәткә килде. Өй яннарында, юлларда, сукмакларда кар чистарту мәсендә күпләр үзе катнашты. Шулай да декабрь ае күпләрнең көтеп алынган, сагынып өлгергән ае. Яңа елга аяк басу, чана, чаңгы шууларны, кар тәгәрәтеп уйнауларны бигрәк тә сабыйлар зарыгып көтә. Узган елларда да республикабызда карлы яңгырлар, җепшек кар яуды. Шимбә, якшәмбе көннәрендә айлык норманың 25% күләмендә явым-төшем күзәтелде. Бер сүз белән әйткәндә, 2022 елның декабрь ае карлы декабрь булып кереп калыр. Декабрь аена кагылышлы халык сынамышлары да бар. Әйтик, аларның берсендә булай диелә. Бүген 19 декабрьдә песиләр йоклаганда авыз-борынын тәпие белән каплап йокласа, тиздән көчле суыклар килер. Әлеге сынамыш бик актуаль булыр кебек. Бүген дүшәмбе 19 декабрьдә кисәк салкынайтыр дип көтелә. Казанга Никола суыклары килә. Көн дәвамында явым-төшем туктамый. Республика территориясендә урыны белән буран чыгачак һәм юлларда бозлавык барлыкка килә. Төнлә һава температурасы 8 градуска кадәр салкынайта. Эртәгә сишәмбе явым-төшем кими, суыклар саклана. Урамда салкыннар, кар бураннар хакимлек итсә дә, күңелләрдә җылылык булсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Менә шулар, Ания. Рәхмәт, Гөлназ. Татарстанда грипп һәм салкын тию белән авыручылар саны кискен артты. Роспотребнадзор мәгълүматларына караганда, республикада эпидемия бусагасы 82%-ны узып китте. Узган атнада хастаханәләрдә һәм поликлиникаларда битлек режимы кертелде. Түбән Камада да грипп һәм салкын тию белән авыручылар саны арткан. Ләкин бу көтелмәгән хәл түгел, сезонлы күренеш ди табиблар. Хәзер медицина хезмәткәрләре көчәйтелгән режимда эшли. Ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләр шактый. Үзегезне начар хис итсәгез ни эшләргә? Мөрәҗәгать итәргә хәбәрчебез шул хакта сөйләр. Регистратура өчен кызу чыр телефонның теге ягында авыручылар булса, бу ягында Флюра Рәхимова. Хатын-кыз әйтүенчә, өйгә табиб чакыртучылар саны артты. Шалтыратучылар югары температура, хәлсезлек һәм ютәл булуга зарланалар. Көненә аеруча 80-нән өсте шалтырату була. Күбесенчә аеруча температура белән шалтыраталар. Үзегезне саклагыз. Кемдер сырхауханәгә үз аяклары белән килә, андыйлар да шактый. Атнага 1200 кеше диярлек. Мөрәҗәгать итүчеләрне терапевт тикшерә, коронавируска анализ ала, аның нәтиҗәсе 10 минут эчендә әзер була. Соңгы 14 көн эчендә мәкерле чир 13 кешедә генә ачыкланган. Хәзер пациентларның күбесе ОРВИ белән авырый. Табиблар әйтүенчә, чирне булдырмас өчен иң кулай алым профилактика. Халыкны сабыр булырга чакырабыз. Авыручылар күп, табиблар саны шул ук. Үзегезне начар хис итсәгез, кызыл зонага мөрәҗәгать итегез. Әгәр югары температура төшмәсә, ашыгыч ярдәм бригадасын чакыртыгыз. Авыр булса скорый, авыр булмаса регистратурадан чакырасыз, өйгә киләләр. Бигәбәт киләләр, озак көттермиләр, дөресен әйтергә кирәк. Бер вакытта андый хәл скорый да килеп җитә, регистратурадан да. Так что безнең медицина әйбәт. Менә маска кийдем, масканың эченнән пихта мае сөртеп куйдым, танауларга биферон сөрттем. Менә шулай сирләмәскә тырышып йөрим.
Роспотребнадзор хезмәткәрләре якын арада грипп һәм кискен респиратор вируслы инфекция белән авыручылар саны тагында артачак дип фаразлый. Яне битлек кию режимы да кертелергә мөмкин. Альбина Вәлиева, Рафаэль Рақыпов, Татарстан хәбәрләре. Вакытыннан алда ачтылар. Сәламәтлек саклау илкүләм проектының беренче сәламәтлек саклау звеносын заманчалаштыру кысаларында Петреш районы Күйек бистәсендә яңа табиб амбулаториясе барлыкка килде. Объект төзелешенә 307 миллион сум акча юнәлтелгән. Аның күпчелек өлеше федераль бюджеттан кергән. Җиһазларны электрокардиограф, УЗИ аппараты, рентген аппарат, кан анализлары алу өчен җиһазлар, канда шикәр күләме анализаторлары сатып алу өчен 59 миллион сум акча тотылган. Республика сәламәтлек саклау министры Марат Садыков билгеләп үткәнчә, медицина учреждениесен ачу авыл халкы өчен зур алга китеш булды. 15 объектов мы отремонтировали по капитальному ремонту. Более 2500 единиц оборудования поставлено и 22 машины. Это национальный проект модернизации первичного звена. Строим ФАПы практически во всех муниципальных районах республики. В этом году тоже в пределах 330 миллионов рублей было выделено с республиканского бюджета. На 2023 год эти программы будут продолжены. Сәламәтлек саклау министры узган ел нәтиҗәләре турында да сөйләде. Татарстанда 1 миллиард 115 миллион сумга 34 сәламәтлек саклау объекты төзелгән. Асинова бистәсендә күптән көтелгән күп профильле поликлиника төзелә башлады. Ул Яшьлүзән районына карый. Ләкин чынлыкта күптән инде Казанның бер өлеше булып тора. Һәм Дәрвишләр бистәсендә 6-нчы санлы шәһәр поликлиникасы. Аларны киләсе 2023 елда кулланышка тапшырган ниятлиләр. Бу көндә бу амбулатория Күйек авылы өчен бик көтелгән объект, чөнки моңа кадәр без кечкенә ФАП белән генә кешеләрне тәэмин итәбез. Бүген көндә инде аерым уллар өчен, аерым балалар өчен отделениелар белән 100 посещение дип әйтик инде шундый объектны тапшырырга планлаштырабыз. Узып баручы елның көннәре санаулы. 2022 ел илебездә халык сәнгате һәм мәдәни мирасны саклау елы буларак тарихта калыр. Башкарган эшләргә ирешкән уңышларга нәтиҗә ясарга вакыт. Безнең алдагы язма Актанышның сәнгать мәктәбе укучылары һәм аларның остазлары узган елга йомбак ясаган чарадан әзерләнде. Әле бик яшь булсалар да баянда өздереп уйныйлар. Әлеге музыка уен коралында уйнау сиренә алар Актанышның сәнгать мәктәбендә төшенә. Уннан артык егет тупланган ансамбль тамашачы алдында татар халык киләре белән чыгыш ясый. Әти белән шират ташы уйнайбыз бөтен бездә. Бу ансамбльдә әле беренче генә ел. Бик рәхәт монда йөрергә. Һәм мин бик шат баянда уйнарга. Икенче елны баянга йөрим инде. Ел сайын сәнгать мәктәбе үз репертуарын байыту өстендә эшләй. Быел Россиядә халык сәнгате һәм мәдәни мирасны саклау елы буларак халкыбызның җыр биюләренә, көйләренә аеруча басым ясыйлар. Репертуарны арттырган сайын без инде уен коралларын да арттырырга тырышабыз, халык уен коралларын. Баянистларыбызны, яшь егетләребезне ялгадык. Алар инде хәзер силай ансамбль белән уйнаячаклар. 1-2 көйләре бараларның уже ансамбльгә куштык. Алар теге елны без аларны аерымына чыгарып күрсәткән булсак, быел инде аларның үзләрендәге үсешне дә күрсәтергә тырыштык. Яшь укучылар, яшьләр кичкенәләрне тарттык ансамбльгә кушылып җырларга. Концерт оркестр ярдәмендә тере тавышка, тере музыка белән алып барылды. Күңелләрне тибрәндереп яңгырасын халкым моңы дигән исеме дә җисеменә туры килә. Иштәлекле концерт программасы тамашачыларга онытылмас хисләр бүләк итте. Ләлә Зайнуллина, Альбина Султанова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Хәзер чыгарылышыбызны матбугат күзәтү сәхифәсе белән дәвам итәбез. Аны хезмәттәшебез Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Газета журналлар укуыбызны дәвам итәбез. Сүзне гадәттәгечә газеталардан башлыйк. Шәһри Казан газетасы беренче битенә гайри табигый рәсем, 3 шакмак бастырып чыгарган. Бүген аларны QR-код дип йөртәләр. Шул рәвешле газета үзенең укучыларына эшне җиңеләйтмәкче булган. Телефондагы махсус кушымташа шушы шакмаклар ярдәмендә газетага языласы икән. Телефоннан бүген бәбидән башлап әбидәгә кадәр файдаланганын белгән хәлдә дә күп кенә урыннарда халыкның тауга менеп яки авыл башына чыгып сөйләшкәнен белмиләрдер күрәсең.
Әмма заманча QR-код аша язылган очракта да синең газетаңны шул ук почтальон апа ташыячак икәнеңне онытмыйк. Сыйфатлы да, кыйммәт тә булмаган кием салымны иртәгә кайдан алырбыз? Чит ил кибетләрендә ябылып биткәннән соң илдә яшәүчеләр алдына әнә шундый сорау килеп басты, дип яза Ватан Татарстан газетасы. Нәрсә киярбез? Үзебезнең җитештерүчеләр ни хәлдә? Газета хәбәрчесе шушы сорауларга җавап эзләгән. Ватан Татарстан газетасының сәяси күзәтүчесе Рәшит Фәтхрахмановның алтын гасырга таба барганда, яки сукыр тышкан көмешкәсе эчәргәме юкмы дигән язмасы бик күпләребезнең бу дөнья кая барасың дигән аптыраулы сорауына бик тә дәлилле, тулы җавап булып тора. Интернеттан табып булса да укырга тырышыгыз ул язманы. Журналларга күчәбез. Казан утларының декабрь саны яшь талантлы шагыйрь Рүзәл Мөхәммәтшинның сискәндереп җибәрә торган кыю фикерле шигырьләр тупламасы белән ачыла. Чәчмә әсәр яратучылар исә халык язучысы Нәбирә Гыймаддинованың Юаш повесте, Рәдиф Сәгъди романының ахырын һәм Марат Кабировның Тик син генә повестларын укып рәхәтләнгәннәрдер. Безнең Мирас журналында халкыбыз тарихына караган кызыклы да, гыйбрәтле дә язмалар бу юлда җитәрлек. Шундыйларның берсе Мари мәдәниятендә ислам дине дип атала. Татарлар янәшәсендә яшәп, марилар мөселманнарның дини әхлакый карашларын, холкын, телләрен дә яхшы белгәннәр. Татар түбәтәйләре, татар беләзекләре көнчыгыш мариларында бүген дә еш таралган дип яза автор. Журналдагы җыр тарихына багышланган сәхифәдә Юксуну җырының язмышы бәян ителә. Баксаң, халык шагыйре Сибат Ака Хәким ул шигырен әле сугышка кадәр үк сөйгән кызы Мөршидә ханымга атап язган булган. 1942 елда аны композитор Шакир Мәҗитов очраклыгына күреп ала да бер төн эчендә көй яза. Мәшһүр җырчы Зифа Басырова исә авыр сугыш кичерешләрен шул җыр аша халыкка җиткерә. Сибат Ака үзе бу җырны сугыштан кайткач кына ишеткән диләр. Җыр димәктән Идел яшьләр журналында да бар күңелгә тия торган өр-яңа милли җыр турындагы язма. Яшь милли җанлы җырчыбыз Рөстәм Насыйбуллин башкара ул бетмибез дигән җырны. Шагыйрь Рафис Корбан сүзләренә композитор Илгиз Закиров язган җырга әдәбият галиме Миләүшә ханым Хәбетдинова бик зур бәя биргән. Замандашларга һәм буыннарга рухи көч бирердәй тирән милли әсәр булдырырга сәләтле мәдәният эшлеклеләребез бар. Җырчының сокландыргыч тавышы исә әсәрнең мәгънәсен ярып сала. Татар дөньясына хезмәт итүче яшьләребез тагын да ишәйсен дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Берсе ветеринария белән кызыксынса, икенчесе мультфильмнар ясау белән мауга. Беренчесе WorldSkills илкүләм чемпионатының финалы җиңүчесе булса, икенчесе Мультфест бәйгесендә 2 ел рәттән алдынгылыкны бирми. Зур җиңүләргә өстәп, алар әле гаиләләренә өстәмә керемдә эшли. Сүзебез Муланур Вахитов исемендәге гимназиядә белем алучы Әдилә Хөсәенова һәм Әминә Җәләлова турында. Сәләтле укучылар белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Практик биремнәр өстендә эшләү, осталыкны шомарту. WorldSkills чемпионаты инде үтсә дә, Әдилә Хөсәенова ветеринария буенча алган белемнәрен кабат-кабат яңартып тора. Ярышларга 1 ай эчендә әсерләнеп, барлык этапларында җиңү яулый ул. По счёту заданий, наверное, ничего, потому что я готовилась к ним. Биремнәргә килсәк, алар авыр булды дип әйтә алмыйм, чөнки әсерләндем. Башка шәһәргә барып катнашу тәҗрибәсе генә бераз дулкынландырды. Зур җиңүләр коллекциясе тагын 1 алтын медаль. Ветеринар юниорлар компетенциясендә җиңү белән тулылана Әдиләнең. Өстәвенә акчалата премиягә дә лаек була. Әминә Җәләлова мультфильмнар ясау белән мавыга. Моңа кыз 5нче сыйныфта укыганда үзлегеннән өйрәнә. Кызыксыну арта баргач, акча туплап иҗат итү өчен махсус график планшет сатып ала. Мультфильмнарга сценарийларны Әминә үзе яза. Шул исәптән бәйгегә җибәргәннәренә дә. У меня уже давно в голове была идея про девочку. Әкияти дөньяга эләгүче кыз турында мультфильм ясау идеясы күптәннән туган иде. Сценарий 2 сәгать эчендә язылды. Татар теле укытучым грамматик хаталарны төзәткәч, рәсемнәрен ясый башлады. 5 минутлык мультфильмнар белән укучы 2 ел рәттән алдынгы урыннар яулый һәм символик бүләкләргә акчалата призга лаек була.
Укучыларыбыз бишле билгеләренә генә түгел, башка төрле үзләренең мәнфәгатьләрен өстендә эшләүләре дә безнең өчен бик куанычлы. Алар ике укучыбыз да конкурсларда катнашып кына калмадылар, алар шушы конкурсларда катнашып үзләренең финанс яктан мөмкинлекләрен арттырдылар. Мулланур Вахитов исемендәге гимназия әнә шундый талантлы укучылары белән чын күңелдән горурлана. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Яңа ел бәйрәме алдыннан Казанның паркларында һәм скверларында бәйрәм программасы старт алды. Төрледән төрле 100дән артык чара үткәрү планлаштырыла. Алар 19 паркта узачак, шуларның 13-ендә чыршы бәйрәмнәре оештырыла. Тамашаларның беренчесе Урам паркында 22 декабрьгә билгеләнгән. Туганнарны, дусларны яңа ел белән бөтен шәһәр ишетерлек итеп котлап була. Автотранспорт предприятиеләре ассоциациясе яңа ел тавышы дип исемләнгән акция игълан иткән иде. Автобус маршрутларында иң яхшы дип табылган котлаулар, җылы теләкләр яңгыраячак. Аларны хәбәрчеләребез дә тыңлап кайтты. Төрле яшьтәге һәм төрле һөнәр ияләренең тавышлары хәзер Казандагы автобус маршрутларында яңгырый. Автотранспорт предприятиесе ассоциациясе гадәти булмаган яңа ел проектын эшләтеп җибәрде. Теләге булган һәркем үзенең котлауларын шигырь яки җыр аша җибәрде. Мы даже и не рассчитывали на то, что действительно это будет звучать, но а вдруг? Без җиңәбез дип өметләнмәдек тә. Без бик шат. Безнең тавышларыбыз автобуста яңгыраячак. Иң кызыклы һәм күңелгә ятышлы дип 23 котлау юлламасы табылган. Алар барысы да яңа ел каникуллары ахырына кадәр иң матур бәйрәм автобусларында яңгырый. Автобусны Кыш бабай үзе йөртә, пассажирларга билетны кар кызы өләшә. У нас нет проигравших, за исключением записей, которые пришли с техническим браком. Безнең җиңелүчеләр юк. Котлауларны иң популяр маршрутларда тыңлап була. Әлегә бу сынау акциясе. Әгәр ошаса, акцияны кабат игълан итәчәкбез. Җиңүчеләргә котлаулары автобуста яңгыраудан тыш истәлекле бүләкләр тапшырылды. Шулай да иң төп бүләк изге теләкләрне рус, татар һәм инглиз телләрендә якыннары һәм туганнары күп санлы башка пассажирлар ишетә алуы. Алия Галиуллина, Эльмира Исмагилова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Тормыш авыр дип еш зарланабыз, ләкин аның һәр көненнән ям һәм тәм табып яшәүчеләр шактый. Сәламәтлеге шикләнгән балалар өчен оештырылган Могҗиза театр студиясенә нәкъ шундыйлар йөри. Күптән түгел мин булдырам шикләрсез иҗат дигән бөтен Россия конкурсында катнашып җиңүче дә булганалар. Тинчурин театрында инвалидлар 10 көнлегенә йомгак ясалды һәм студия актерлары бүләкләнде. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Сәламәтлеге шикләнгән балалар өчен Могҗиза театр студиясе 2019 елның язында оеша. Әлеге изге эш Альбина Фәрит кызы Сәлим Гәрәев җитәкчелегендә «Во благо вместе» инициатив төркем ярдәме белән берлектә тормышка аша. Биредә Даун синдромы, церебраль паралич диагнозлы балалар сәхнә серләрен үзләштерәләр. Безнең декабрь санында Симбикә журналында чыкты бу студия турында, Могҗиза студиясе турында чыкты язма. Авторы Чулпан Галиәхмәтова. Шушы балалар белән сөйләшү дәверендә без аларның теләкләрен белдек. Нәрсә алар яңа елга телиләр? Бүләк алырга инде нинди бүләкләр? Һәм дә инде безнең коллективта шундый идея туды бу балаларга шул аларның хыялларын чынга ашыру идеясе. Халык алдында үзеңне ничек тотарга, дөрес итеп сөйләшергә, җырларга, шигырь сөйләргә, барысына да өйрәнә алалар. Өстәвенә артикуляцион гимнастикада ясыйлар, тизәткечләр дә әйтәләр. Барысы да чын артистларныкы кебек. Иң мөһиме, балалар һәр дәрескә үз теләге белән йөри. Моны аңлау өчен аларның йөзләренә карау да җитә. Әнә бит ничек шатланып, көлеп утыралар. Чыгарган спектакльләребез бик күп, араларында беренче урын алганнары да бар. Фестивальләрдә катнашабыз. Россия күләм фестивальләрдә катнашып беренче урыннар алдык. Могҗизаның тагын бер үзенчәлекле ягы шунда. Укытучылар балаларда татар теленә мәхәббәт тәрбияли. Бирегә йөрүче балалар арасында рус милләтеннән булганнары да бар. Искәндәр Гамалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Ул Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты, президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Бүген сүз татар театрына нигез салучыларның берсе, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Фатыйма Ильская турында. Декабрьдә аның тууына 120 ел тулды. Драма актрисасы, татар театрына нигез салучыларның берсе, ТССРның һәм РСФСРның халык артисты Фатыйма Салих кызы Ильская, үз фамилиясе Хуҗа Сәйтова, 1902 елның 13 декабрендә Оренбург шәһәрендә дөньяга килә. Кызы туып берничә айдан соң әтисе Салих, ел ярым үткәч әнисе Хиҗәстә вафат була. Фатыйма бабасы Галимҗан һәм әбисе Гобәйдә кулында җир идәнле кечкенә генә өйдә үсә. Фатыйма да 8 яшеннән эшли башлый. Хөсәйновларның өен юдыру йортында иртәнге 6-дан кичке 6-га кадәр өен ташый, юа. Укырга мөмкинлеге булмаса да, бабасы якшәмбе мәктәбенә биргәч, кыз анда бераз русча укырга, язарга өйрәнә. Дус кызы Рабига белән театрга да баргалыйлар. Оренбургтагы Ширкәт театрының 1915 елның 20 апреленә игълан ителгән спектаклендә уйнарга тиешле туташының көтмәгәндә шәһәрдән китүе труппаны кыен хәлдә калдыра. Спектакль үзелү алдында торганга артистларның берсе Фатыймага сүз кушып карый. Башта уйнаудан баш тартса да, үгетли торгач аны ризалаштыралар. Кыюлык, яхшы хәтер, күзәтүчәнлек сәхнәдә югалып калмаска ярдәм итә. Спектакльне караган язучы Шәриф Камал татар сәхнәсенең зур артисткасы булырга тырыш дип кызга Фатиха бирә. Фатиха Амирханның тигезсезләр әсәре буенча куелган спектакльдә Фатыйма Рукия ролен башкара. Бу зур һәм җаваплы роль Фатыймага чын мәгънәсендә уңыш китерә. 1916 елның көзендә яшь артистка Казанга сәяр труппасына килә. Абдулла Кариев һәм Кәрим Тинчурин Фатыйма Хуҗа Сәйтовага ил кызы мәгънәсенә туры китереп Ильская сәхнә фамилиясе бирәләр. Сәләтле һәм шибәр артистканы Казан тамашачысы да җылы каршылый. Рукия ролен Ильская Казанда да уйный. Спектакль беткәч, котлауларның шиге булмады. Айрыша театр тәнкыйтьчесе Абдрахман Карам белән сәхнә артына кергән бер төркем әдипләрнең уенымнан риза булулары һәм мине Казанга чакырып китерткәне өчен Кәриевкә рәхмәт белдерүләре мине рухландырып җибәрде һәм киләчәгемә ышаныч тудырды дип искә ала Ильская. Яшь актриса сәхнәдә Сахиб Җамал Гыйззатуллина Волжская башлаган романтик традицияләрне дәвам иттерә. Казанга килүенә берничә ай үткәч, Ильскаяның бенефисы булып драматург Григорий Г. әсәре буенча Трильби спектакле куела. Фатыйма төп героиня Трильби ролен башкара. Аң журналы Ильская Трильби ролен көткәннән артык яхшы уйнап, халыкның күп алкышларына мәзһәр булды дип язып чыга. Татар сәхнәсе Фатыйма Ильская йөзендә кабатланмас үзенчәлекле артистканы таба. 1925 елдан алып театрда классик драматургия әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә баш рольләрне һәрчак Ильская уйный. Драматурглар аның иҗат мөмкинлекләрен күздә тотып яңа әсәрләр яза. Фәтхи Бурнашның Таһир Зөһрә, Хөсәйн Мирза, Кара кыз, Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр, Беренче чәчәкләр, Таҗи Гыйззәтнең Чын мәхәббәт әсәрләре шуңа мисал. Фатыйма Ильскаяның талантын сәхнәдәшләре дә таный. Еллар үткән сайын артистканың тәҗрибәсе арта, иҗаты камилләшә бара. Бөек Ватан сугышы елларында ул эвакуация пунктларында, госпитальләрдә куелган концертларда, спектакльләрдә катнаша. Бердән-бер улы Фуатның сугышта һәлак булуы турында хәбәр алган көнне дә Фатыйма Ильская тамашачы алдына чыга. Артистка дөнья әдәбияты классикасы, рус, татар драматургиясе әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә 400-гә якын роль уйный. Шекспирның Ромео һәм Джульетта, Король Лирында Джульетта һәм Корделия, Бомаршеның Фигароның өйләнүендә Сюзанна, Александр Островскийның Яшенле яңгыр, Котырган акчаларында Катерина һәм Чебоксарова. Арбузовның Таня әсәре буенча куелган спектакльдә Таня, Мирсәй Әмирнең тормыш җырында Фатыйма образларын иҗат итә. Фатыйма Ильская
зур шөһрәт казанган атаклы артистка. Татар театрының улы ұстазы болып жетіші. Бірінші буын артистлардан фақат ул гына рәсми исемләрнең барысында диярлек алуга ирешә. 2 тапкыр хезмәт кызыл байрагы һәм 2 тапкыр почет билгесе орденнары белән бүләкләнә. Фатима Ильская 1984 елның 15 ноябрендә Казанда вафат була. Казан шәһәренең Горький урамындагы ул яшәгән йортка мемориаль такта куела. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.